Әйдә җырлыйк әле. Яңа гасыр каналында халкыбызның яраткан тапшыруы Җырлыйк әле. Әйдәгез, дуслар, бергәләп. Җырлыйк әле. Саулармысыз, мөхтәрәм милләттәшләр, һәммәгезгә дә сихәтле вә рәхәт, дәвалы, матур яллар, яхшы яллар, күтәренке кәеф теләп без башлыйбыз. Әлбәттә, без бүген җырлыйбыз, алай гына түгел, рәхәтләнеп күңел ачабыз. Бүген бит бездә бәйрәм, җәмәгать. Бүген бездә җырлыйк әле. Әссәламә алейкум, җыр, моң сөюче, кадерле тамашачыларыбыз. Бездән сезгә ялкынлы кайнар Сәлам. Хөрмәтле дуслар, бүген бездә кунакта булачак авыл хуҗалыгы белгечләре, Саба агрокөллиятендә белем алучы яшьләр. Менә алар, мөхтәрәм җәмәгать, безнең тапшыруыбызның төп уенчылары. Әйдәгез әле көчле алкышлар белән сәламлик үзләрен. Алкышлар сезгә. Саулармысыз, егетләр. Беренче уенчыбыз Марат Заһретдинов. Марат Заһретдинов. Икенче уенчыбыз Әмир Гарипов. Әмир. Өченче уенчыбыз Ислам Ханнанов. Ислам Ханнанов. Ничек хәлләрегез, егетләр? Яхшы. Ох, Шундый Сабаның яшьләр. уңган, булган егетләре безгә бүген бездә бүген кунакта. Яшьлек, гайрәт, көч. Ничек соң? Җырларга әзерлек бармы соң? Өйрәндегезме? Әзер. Әзер, Әзер, әзер. Яра, җырларга яратасыз? Яратабыз. Тиздән без аларның җырлавын ишетербез, Алла бирса. Ә Әлегә. хәзергә, мөхтәрәм җәмәгать, әлеге көллият белән гомумән якыннанрак танышыр өчен сүзне урыс теле укытучысы мөгаллим Хабибуллина Лилия Рафаэль кызына бирәсебез килә. Алкышлар белән каршы алыйк әле үзен. Рәхим итегез, хуш киләсез. Саумысыз, Лилия ханым. Хәерле көннәр барыгызга дагын. Сезгә Саба районыннан бик күп сәламнәр алып килдек. Рәхмәт. Бүгенге көндә инде безнең Саба аграр көллиятендә 300 студент белем ала. 6 белгечлек буенча эшчеләр әзерлибез без. Һәм районыбыздан, үзебезнең районнан да, башка районнардан да килеп белем алучы студентларыбыз бик күп безнең көллияттә. Менә безнең директорыбыз Закирҗан Миннемулловичның һәр вакытта яратып әйтә торган сүзе бар. Бүгенге көндә белемле балага караганда тәрбияле бала кирәгрәк. Чөнки белемне бер кайчандагын алырга соң түгел. Ә менә тәрбия мәсьәләсендә соңарырга ярамый ди ул. Һәм шушыны истә тотып, безнең көллиятебездә белем белән бер рәттән тәрбиягә дәген бик күп әһәмият бирелә. Сер түгел, көллиятебезгә авыр гаиләдән килгән студентлар күп. Шуңа күрә кураторлар өстендә, шулай ук үзебезнең педагоглар, мөгаллимнәр өстендә дәген өстенә бик зур бурыч куелган. Әти-әниләр белән эшләү дисеңме? Аларның өйләренә барып яшәү халәтләрен карау дисеңме? Аларга ниндидер психологик ярдәм, педагогик ярдәм күрсәтү дисеңме? Менә бу эшләрне безнең студентларыбызга мөгаллимнәребез даими күрсәтеп тора. Һәм шуның нәтиҗәсе буларак дип әйтергә кирәк, беренче курска килгән студентларыбыз дүртенче курста башка төрле кешегә әйләнәләр. Һәм инде бу иң беренче чиратта менә шушы безнең педагогларның хезмәт нәтиҗәсе. Тәрбия мәсьәләсендә бит анда вак әйберләр була алмый. Бөтен проблеманы вакытында күреп алсаң, укучының, студентның начар якка үзгәргәнен вакытында күреп алсаң һәм шуның өстендә эшләсәң генә, шушы егетләрне, кызларны дөрес юлга кертеп җибәреп һәм дөрес тәрбия биреп була. Бүгенге бәйгегә килгәндә инде без үзебезнең көллиятнең иң яхшы, иң булган студентларын алып килдек. Алар инде безнең өчен, гомумән аларның җырлау таланты шушы көллияткә килгәч ачылды. Һәм безнең өчен инде алар, безнең күздән дип әйтик инде. Алар менә чын мәгънәсендә профессиональ дәрәҗәдәге җырчылар безнең өчен. Һәм аларга инде егетләребезгә уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур, Рәхмәт. Лилия ханым, Бик зур рәхмәт, рәхмәт. Лилия ханым. Егетләр, күрәсезме, сезнең белән ни кадәрле горурланасыз, Лилия ханым. Әйе. Һич шигебез юк, безнең сабалар да әлеге егетләр өчен җан аталардыр. Аларга үзләренең изге теләкләрен теләп торалардыр. Уңышлар сезгә, ярыймы? Рәхмәт сезгә, Лилия ханым. Рәхмәт, Лилия ханым. Егетләребезнең галстуклары бер төрле, костюмнары да бер төрле. Сез шулай укырга йөрисез, әйбәт, форма сезнең, әйбәт. Формасы, субханалла. Лилия ханым кызыктырып куйды инде, талантлары көллияткә килгәч ачылды дип. Менә хәзер тыңлыйсы гына килеп тора хактан да. Безнең өчен алар йолдызлар дигән сүзләр яңгырады, мөхтәрәм җәмәгать. Инде егетләрнең уйнарга әзерлекләрен тикшердек. Безнең музыкантлар инде күптән әзер ашкынып торалар. Әйдәгез әле, мөхтәрәм җәмәгать, рәхәтләнеп, үзебезчә матур итеп, гади итеп җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен өч төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 2 бирем. Биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала, һәр өлештә 20 балл алып була. Беренче өлеш безнең Тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Төгәл исеме кирәк була, җегетләр. Җырларны белсәгез дә, әле балсызлыкы дигән сүз түгел. Төгәл исемен яңгырату өчен, әлбәттә, без өстәлдәге музыка уен коралларын кулга алабыз. Әйдәгез әле, уйнап карыйк әле. Музыкаль сәләтегезне тикшерик әле. Менә шушылай, менә шушылай бетереп. Инде уен кагыйдәсен аңладык, егетләр, кызлар. Аллага тапшырып, беренче өлешебезне башлыйбыз. Тыңла әле. Тыңла әле. Бу көй нинди җыр була? Игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче өлешнең беренче көе яңгырый. Нәҗип абый, сүз сезгә. Әйдәгез әле, рәхим итегез. Марат белде беренче булып. Умырзая. Умырзая диде, дөрес әйтәсең, Марат. Шул арада белеп алды. Шикләнмичә дә, икеләнмичә дә шалт итеп җавап бирде һәм төгәл җавабы өчен Һәм шалт итеп 10 баллны өстебездә куябыз. Менә шулай башланып китте безнең беренче өлешебез. Аллага шөкер. Уеныбызның кагыйдәсен үтәп, беренче җырны бергәләп башкарабыз. Ой, рәхмәт, егетләр. Яшь егетләрдән шундый ихласлык, эчкерсезлек, шундый ачыклык сизелә. Самимилек. Әйе, самимилек, шундый Рәхәт итеп. рәхәт. Күзләре ялтырап тора. Үзләре рәхәтләнеп җырлыйлар. Әйе, шундый диккать белән карап, һәрбер сүзләрен аңлап башкаралар дип әйтәсем килә. Рәхмәт яусын, егетләр. Инде уенга кереп киттек, әйбит, күңелләр җиңеләеп куйды, шундый рәхәтләнеп безнең мохитне тойдыгыз һәм инде нәрсә Марат, әйтәсе килә? Марат сезгә үрнәк күрсәтте хәзер, Әйе, әйе. егетләр. Артта калмыйбыз диясе килә. Икенче көйне тыңлыйк әле. Нишләптер гел Марат алга китергә җыена әле. Ислам, соңга калдың. Бездә биек таулар бар. Барла. Бездә биек. Төгәл түгел әле җавап. Җыры шул, әмма дә ләкин исеме, исеме. Ислам, әйдә әле әйтеп кара әле, төгәл җавап бирмәгән очракта уен йөреше башка уенчыга күчә. Биек таулар. Юк, юк, зинһар өчен ашыкма. Сагыну җыры. Сагыну җыры, дөрес, дөрес. Инде Исламга да юл бирдек һәм алкышлар белән 10 баллны тапшырыйк әле. Өченче уенчыбыз Исламга 10 балл. Әйдәгез, яшьләргә шулай ярдәм итәргә кирәк инде. Менә шушы җырны гына көткәннәр икән безнең егетләребез. Шундый менә Әмирнең куллары да эшкә кереште, куллары белән дә ишарәләп җырлый башлады. Әмир 0 балл белән басып торса да, елмаеп җырлый инде. 30 балл бирәсе килә үзенә. 30. Әйе, кыенсынып тормагыз, рәхәтләнеп җырлагыз. Әгәр дә биисегез килә башласа, менә күреп торасыз, бездә монда түгәрәк тора. Рәхәтләнеп чыгып бии дә аласыз. Бүген бездә шундый ачыклык булсын әле. Парлак мизгел. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү, танылу мөмкинлеге бирә һәм без аны әлбәттә парлак мизгел дип аталдык. Йолдызлы мизгел, Марат, синең үзеңә килеп җитте. Инде янәдән Лилия ханымны янәшәгә дәшеп, Марат турында якыннанрак танышып китик. Рәхмәт, алкышлар белән дәшик әле. Беренче егетебез безнең 4нче курс студенты Закретдинов Марат Мөнир улы. Ул безнең бүгенге көндә эксплуатация һәм ремонт сельскохозяйственной техники и оборудования дигән белгечлектә белем ала. Һәм инде әйткәнемчә, соңгы курс студенты. Инде аны алдагы көндә менә шушы Татарстаныбызның районындагы басуларында көтеп калабыз, эшче буларак. Рәхмәт, рәхмәт. Тумышы белән безнең Марат Арча районы Мирҗәм авылыннан. Менә бит. Арча районнары җаната инде, димәк, бүген. Арчалар да җаната икән, мөхтәрәм җәмәгать. Сабаларга кушылып бүген нәрсә әйтәсе килә? Уңышлармы? Уңышлар телибез, Марат. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, Лилия ханым. Иншалла насыйп булсын гаиләле дә булырга, балалар да тәрбияләп үстерергә. Ә әлегә 30 балл алырга насыйп булсын үзеңә. Әйдә әле экранга кара, Марат. Бәхетеңне сыныйбыз синең хәзер. Күңелеңә хуш килгән уен коралын сайлап яңгырат әле әйдә. 10 баллны гармун бирде инде, бәлки дәвам итер, инде бәлки башка уен кораллары күбрәк кызыксындырадыр. Әйе. Скрипка. Скрипка диде. Сайлады Марат. Динә урыныннан сикереп тора язды. 20 балл. 20 балл, мөхтәрәм җәмәгать. Нәтиҗәдә Маратның 30 балл. Тәбриклик әле үзен. 30 балл. Күрдеңме? Динә сөенә синең өчен. Катырак. 30 балл, 30 балл. Котлыйбыз Маратны. Күңелгә көн дә киләсең, йөрәгеңдә нинди утлар яна, уйларыңны килә беләсең. Йөрәгеңдә нинди утлар яна, уйларыңны килә беләсең. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, яшел болыннардан үтәсең. Болын чәчәкләрен җыя, җыя, кемне болай сагынып көтәсең? Болын чәчәкләрен җыя, җыя, кемне болай сагынып көтәсең? Зәңгәр күлмәгеңнең зәңгәрлеге хәтерләтә аяз күкләрне. Нинди иркә сүзләр ашар икән күңелеңнең серле бикләре. Нинди иркә сүзләр ашар икән күңелеңнең серле бикләре. Булдырдың, Марат. Марат Заһретдинов. Рәхмәт сиңа, Марат. Чыннан да Лилия ханым дөрес әйткән, яшь, талантлы, өметле балалар үсеп килә, Аллага шөкер. Һәм синең тормышың җырлап кына барсын иде, Марат. Эшләрең дә гел җырлап кына, җиңел генә барсын иде, яме. Уңышлар телибез сиңа. Но Маратны Яңа Гасыр каналында, бөтен Татарстанда, бөтен дөньяда дип әйтсәк тә дөрес булыр, җырлыйк әле дә шушы җыры белән күргәчтен инде зәңгәр күлмәкле кызлар янәшәсендә күбрәк бөтерелә башлар. Зәңгәр күзле, зәңгәр күлмәкле диген. Әй, әй. Уңышлар сиңа, дустым, әйдәгез әле алкышлыйк әле Маратка. Рәхмәт сиңа. Насыйп булсын. Ә без, җәмәгать, шушы алкышлар белән уеныбызның икенче өлешенә күчәбез. Һәм инде бу өлештә без, мөхтәрәм җәмәгать, тыңларга түгел, ә яхшылап уйларга тиеш булабыз. Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тезмә чыгачак, ә сез әлеге сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Менә Әмир шундый диккать белән карап тора. Җырларның сүзләрен мин бит яхшы беләм дигән күңелендә ниндидер тойгысы бар, сизәм. Җырларның сүзләрен кем яхшы белә, бу өлештә җиңүче булачак. Шуңа күрә кайсыгыз бу өлкәдә гыйлемлерәк, белемлерәк булыр, без моны тиздән тикшереп карарбыз. Әйе, Марат, Марат, ә син ял итеп тор әзрәк. Синең 30 балл. Ә без икенче өлешне башлыйбыз, дуслар. Башлыйбыз. Уйла әле, Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда? Игътибар белән уйлыйбыз, карыйбыз, укыйбыз да һәм җавап бирәбез. Алып бара дигән сүздән үк җавап бирүче юк әле, әлбәттә. Әйдәгез алга таба чыгыйк әле. Алып бара дигән сүзләр күп җырларда ул. Әйе, киңлекләргә алып бара. Менә хәзер инде әзрәк уйланырга була диюем булды. Ислам шундый кыюсызлык белән генә тил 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 тил. Ләкин аннары соң азга гына соңга калды Марат. Ислам өлгеррәк булды дип күрәм. Әйе. Шулаймы? Әйе, әйе. Әйдә. Игенче җыры. Игенчеләр, ягъни Игенче җыры. Чынлан да, дөрес, дөрес, әмма дә ләкин иген сүзе бар анда. Игенченең уңганлыгы. Ага. Чайкала иген кырлары. Менә шулай, мөхтәрәм җәмәгать. Шалт итте дә җавап бирде. Әйттем бит, икенче өлеш синеке булачак дип. Төгәл җавабы өчен, Әмир өчен сөенәбез. Аның 10 балл, дуслар. Ого. Чайкала иген кырлары, уяна таң нурлары, киңлекләргә алып бара безнең басу юллары. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәте, игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәте, игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Бер офыктан бер офыкка җәелгән иген кыры, иртәдән кичләргә кадәр яңгырый хезмәт җыры. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәте, игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Без барасы юллар якты, безнең юллар күренә. Ул кырларда җигүле ат бугазыннан күперә. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәте, игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәте, игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Вот ичмасам. Ах, күрдеңме? Ничек шатланалар. Саба агро көллиятендә белем алучы егетләр, егетләр икән әллә каян күренеп тора. Әйе. Үзләренең җырлары бит, ә. Ул Игеннәр. куллар, ул куллар инде күрдегезме ничек? Иген җыялар, чайкала игеннәрме? Дөрес, дөрес эшлисез шулай. Гади булып, рәхәт итеп җырлыйк әле, яме ял итик бүген. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, безнең икенче өлешнең соңгы соравы, игътибар Икенче. экранга. Әйе, карыйбыз. Юк әле дигән сүзләр чыкты. Әлегә җавап юк. Алга таба Шәйхгали зинһар өчен. Юкка җавап юк инде аңа. Юк әле Юк әле югалганы. югалганы. Ислам Ага, саф Ислам мине уйлый ул. дияштен. Мин Исламның теге башлары болай йөри башлагач, мен әйтәм, аһа, хәзер Ислам җавап бирәчәк дим дә, Марат шалтыратып куя. Әйдә әле, Марат. Әнкәмнең догалары. Әлбәттә, Әнкәмнең догалары. Дөрес әйтәсең, Марат. Кемнең репертуарыннан? Салават Фәтхетдинов. Әлбәттә, әлбәттә. Дөрес әйтәсең. 40 балл нәтиҗәдә Маратның. 40 балл, тәбриклибез. Саклый мине, яклый мине, әнкәмнең догалары. Таш зур рәхмәт. Шәхсән үземнән әйтәсем килә әле, менә шулай җырлыйк әлегә килсәң, бөтен авыртулар, бөтен арыганнар онытыла, менә җыр белән дәваланабыз. Уенчылар да, тамашачылар да шулай сихәт аладыр дигән өметтәбез. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, кадерле тамашачыларыбыз. Парлак мизгел. Лилия ханым, рәхим итегез, сезне көтәбез. Икенче егетебез белән таныштырып үтәсем килә. Икенче егетебез безнең Гарипов Әмир Әнәс улы. Ул безнең төп чыгышы белән Сабадан, Сабаның үзеннән. Әле менә бүгенге көндә хәзер Әмиргә карагач, аның беренче курска килгән чаклары исемә төште. Шундый кечкенә генә, шундый куркып кына килеп кергән егет, бүгенге көндә менә инде 3нче курс студенты ул безнең ТНВ каналының сәхнәсендә җырлыйк әле тапшыруында катнаша. Әмир, менә сиңа алдагы тормышыңда тагын да зуррак сәхнәләргә менеп чыгыш ясарган насыйп булсын, шуны теләп калам һәм уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Лилия ханым юкка гына түгелдер, бик талантлы, бик уңган егет дип беләбез. Әйбәт, тиздән Алла боерып, тиздән зарыгып, шундый интрига булып кына калсын әле, шундый сер булып калсын, тиздән без аның җырлавын ишетербез. Рәхмәт, сезне озатабыз. Хәзергә Әмирнең бәхетен сыныйбыз. Безнең баллар алмашынып тора, Әмир. Кайсы уен коралы күңелеңә хуш килер икән? Әйдә әле бер 30 баллны ал әле. Саксофон. Саксофон диде ул. Ашыйк әле саксофонны. Нәрсә яшеренгән икән анда? Саксофон артында беләсезме, җәмәгать? 30 балл. Афәрин, әйткән юш килде. Менә бит. Безнең тапшыруларны еш карыйдыр ул, Азат. Сәнгать өлкәсе сиңа бик уңышлар тели, юкка гына түгелдер бу. Синең хәзер музыкаль күчтәнәчегеңне ишетәчәкбез. Бөтен Татарстан ишетәчәк, бөтен татарлар, милләттәшләр ишетәчәк. Әйдә, рәхим ит. Рәхим ит, дустым. Әйдә әле. Адаштырма мине, саташтырма мине, сакла мине ялгыш адымнардан. Кояш кебек кайнар минем сөю хисем, тик ул синең өчен кабынмаган. Адаштырма мине, саташтырма мине, болай да бит әрни бу күңел. Сыннарымда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Адаштырма мине, саташтырма мине, болай да бит әрни бу күңел. Сыннарымда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Урлама ул хисне, сине каның төсле тоелганга, кайчак күңелемә сагынудан талган, әрнүледән талган хисләр әзер ташып күңелләргә. Адаштырма мине, саташтырма мине, болай да бит әрни бу күңел. Сыннарымда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Адаштырма мине, саташтырма мине, болай да бит әрни бу күңел. Сыннарымда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Адаштырма мине, саташтырма мине, сакла мине ялгыш адымнардан. Кояш кебек кайнар минем сөю хисем, тик ул синең өчен кабынмаган. Адаштырма мине, саташтырма мине, болай да бит әрни бу күңел. Сыннарымда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Адаштырма мине, саташтырма мине, болай да бит әрни бу күңел. Сыннарымда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Сыннарымда синең аның Сөюнең рәвешләре. Тик ул түгел, шул син, ул түгел. Тик ул түгел, шул син, ул түгел. Ай, Әмир, менә сиңа Әмир малай. Шаккаттырдың барыбызны да, ут уйнаттың сәхнәдә. Ничек менә елмаеп кереп киткән ик Азат белән, име? Авызны җыя алмыйча шулай елмаеп чыктык. Шулай да, мөхтәрәм җәмәгать, мин вакыт-вакыт Лилия Рафаэльнага күз салам. Лилия Рафаэльна вакыт-вакыт җан ата үзенең укучысы өчен һәм вакыт-вакыт көенеп тә куйган сыман. Балакаем әле 2-3 курста гына укый, тагын ел ярым укыйсы бар, саташа күрмәсен, адаша күрмәсен дип борчыла бугай. Рәхмәт, Әмир. Дөресен әйткәндә, шәп башкару безнең тамашачыларыбызга да хуш килгәндер. Безнең Әмир Гарипов, көчле алкышлар. Уңышлар сиңа, Әмир. Сәхнәләрдә күрергә насыйп булсын. Амин, амин, амин. Ә без инде өченче өлешкә күчәбез һәм бу өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр һәм әлеге видео сюжетларда төшергә риза булган һәр кешегә без үзебезнең чиксез зур рәхмәтләребезне әлеге алкышларыбыз аша аларга җиткерәбез, җәмәгать. Рәхмәт. Бу язмаларда алар бернинди әзерлексез таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Бик җиңел өлеш, шуңа күрә бары тик игътибарлы, тапкыр булу, чөнки видео сурәтләре дә, сүзләр дә, көйләр дә аңлашыла. Тиз арада гына аңлап алып, җырның җавабын әзерлеген музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Әйдәгез, егетләр, уен дәртен югалтмыйча, зиһеннәрне чуалтмыйча, өченче өлешне башлыйбыз. Игътибар белән карыйбыз беренче видео язма. Узатып, ağızlardan olsun bile. Марат, төгәл җавап бирсәң генә ярар ие? Хәзер. Кара әле, безнең тамашачыларыбыз да әле отмагандыр бу җырны шушы ике юлдан ук. Соң карайсың, Кушымтасы нәрсә китәсе аңларга урында мөмкин? туктатты Марат, калганнарга мөмкинлек бирмәү нисбәтеннән. Сандугачлар йөри озатып. Дөрес җырлыйсың? Бу бит Бу бит бәхет төне. Әйе. Бу бит бәхет төне. Эзлә бәхетеңне, дөрес әйтәсең. Бәхетне Йокламый безнең Марат Марат. эзләп тапты, йокламый. Әйе. 10 балл аныкы нәтиҗәдә аның 50 балл, җәмәгать. 50 балл, а? Юк, йоклама, Марат. Йоклама, диясе килеп киттем. Дөрес Әйе. эшлисең, Марат. 50 балл. О! Ох! Ну ничек, егетләр, рәхәтме бездә? Рәхәт. Әйе. Әйдәгез, рәхәт булса, безгә дә рәхәт сезнең белән. Аеруча үзебезнең җырлык әле тапшыруның музыкаль-инструменталь ансамбле белән рәхәт дип өстәрим әле. Кириллов Николай, Марсель Шамсутдинов, Дилә Закирова, тапшыруыбызның баш мөхәррире Нәҗип абый Бәдретдинов. Һей! Рәхмәт аларга. Һәм шуның белән өченче өлешнең соңгы соравына якынлаштык, җәмәгать. Тапшыруның соңгы соравы, шуңа күрә уйнарга килгән бөтен гайрәтегезне шунда чыгарып калыгыз. Тәк, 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 карыйбыз. Карыйк әле. Ита. Нәһәрнең дә уртасында Бартияннар истәмәләлия. Өмерләр. О, Ислам. Марат, Марат, Марат. Һаман Ислам диясе килә. Юк. Юк шул, юк шул, юк шул, юк шул. Ул сүз бар анда, ләкин кара урман түгел. Хәзер инде син уйный алмыйсың. Ике уенчыга күчә уен йөреше. Әйдәгез, тыңлыйбыз, егетләр. Яңадан дәвам итәбез. Җыйдым җиләк, җыйдым җиләк. Ислам. Җыйдым җиләк. Җыйдым җиләк. Җиләк, җыйдым җиләк. Дөрес әйтәсең, Ислам. Дөрес, дөрес, афәрин. Кем репертуарыннан, Ислам? Зәйнәб Фәрхетдинова. Әлбәттә, мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә, Зәйнәб Фәрхетдинова репертуарыннан. Зәйнәб ханым сиңа 10 балл бирде дисәң дә була, 20 балл нәтиҗәдә. Аллага шөкер. Котлыйбыз сине, Ислам, һәм әлеге җырны бергәләп башкарабыз. Җиләкләр җыеп кайтыйк әле бергәләп. Кара урманнарның уртасында бар имәннәр кисемәләли. Кара урманнарның уртасында бар имәннәр кисемәләли. Бар үрдәкләр йөзәдер дә әрәмәдә күлләрдә. Җыелышлар, җыелышлар чәчәк ата гөлләрдә. Бар үрдәкләр йөзәдер дә әрәмәдә күлләрдә. Җыелышлар, җыелышлар чәчәк ата гөлләрдә. Узган гомерләр белән уйларында тату булса без бергә. Узган гомерләр белән уйларында тату булса без бергә. Җыйдым җиләк, җыйдым җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир җиләге ничек тәмле, сезне дә шулай сөйләм. Җыйдым җиләк, җыйдым җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир җиләге ничек тәмле, сезне дә шулай сөйләм. Су буйларында йөргән чакта алтын тәңкә таптым әле. Су буйларында йөргән чакта алтын тәңкә таптым әле. Җыйдым җиләк, җыйдым җиләк, кемнәргә беләм. Без йөрибез дус-ишләрне бер дигәннәр белән. Җыйдым җиләк, җыйдым җиләк, бер дигәннәр белән. Без йөрибез дус-ишләрне бер дигәннәр белән. Алтын тәңкә безгә зур мал түгел, бер күрешүләр Алтын тәңкә безгә зур мал түгел, бер күрешүләр Француз яулыклар кәлә, төпләргә төшкәлә, сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкәлә. Француз яулыклар кәлә, төпләргә төшкәлә, сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкәлә. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкәлә. Ай, рәхмәт. Парлак мизгел. Парлак мизгел вакыты өченче уенчыбызга Исламга килеп җитте. Әйе. Ислам турында сөйләр өчен янәдән Лилия ханымны чакырабыз. Өченче егетебез белән таныштырып китәсем килә. Өченче егетебез безнең төп чыгышы белән ул безнең Балтач районы Иске Салавыч авылыннан. Ханнанов Ислам Рафис улы, икенче курс студенты. Менә күреп торасыз инде, без сезнең бүгенге тапшыруга Арча, Балтач, Саба районыннан килгән егетләребезне алып килдек. Гомумән, Саба аграр көллиятендә төрле районнан, төрле төбәкләрдән килгән студентлар дус, тату яшиләр. Һәм инде аларның һәрберсенә Саба районы хакимияте тарафыннан дагын, шулай ук көллият тарафыннан дагын шушы сәнгатькә тартылырга бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Исламга килгәндә инде мин аңа уңышлар теләп калам. Рәхмәт бик зур. Лилия ханым, рәхмәт. Без синең хәзер бәхетеңне сыныйбыз. Игътибарыңны экранга юнәлт. Ислам безнең җырларга ашкынып кына тора. Әйе. Безнең янәшәгә йөгереп чыкмакчы ек. Инде күңелеңә хуш килгән музыка уен коралын сайлап әйт әле безгә. Яңгырат әле. Фортепиано. Рояль. Рояль, фортепиано диде ул. Ачык әле зинһар өчен. Рояль. 10 балл. Котлыйбыз. Нәтиҗәдә 30 балл, бик әйбәт, бик яхшы. Тәбриклибез Исламны һәм сәхнәгә дәшәбез. Авылы киче тасмалардан әй ягыла ят моңнар. Нинди моңсу әллә инде телсез калган гармуннар. Әй давылым, кайдасың моң, моң кайдасың, әй турам. Аулак өйле һәм гармунлы яшьлегемне сагынам. Әй давылым, кайдасың моң, моң кайдасың, әй турам. Аулак өйле һәм гармунлы яшьлегемне сагынам. Авыл киче ник соң моңсу, күңелем буш ник шулай. Өй түрендә тальян гармун, моң сагынып зар елый. Әй давылым, кайдасың моң, моң кайдасың, әй турам. Аулак өйле һәм гармунлы яшьлегемне сагынам. Йөрәкләргә очкын салып, гармунымда уйныймын. Авылыма моңнар билеп, урамнарны буйлыймын. Әй давылым, кайдасың моң, моң кайдасың, әй турам. Аулак өйле һәм гармунлы яшьлегемне сагынам. Әй давылым, кайдасың моң, моң кайдасың, әй турам. Аулак өйле һәм гармунлы яшьлегемне сагынам. Аулак өйле һәм гармунлы яшьлегемне сагынам. Яшьлегемне сагынам. Ислам, хөрмәтле тамашачылар, Ислам Ханнанов бик матур чыгыш ясады. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Саба районына Лилия ханыма шушындый берсеннән берсе талантлы уенчылар алып килгәннәре өчен. Балтачларга, балтачларга. Арчаларга, балтачларга рәхмәт бик зур. Бүгенге тапшыруның җиңүчеләрен игълан итәргә вакыт килеп җиткәндер, әлбәттә. Безнең беренче уенчыбыз Марат Заһретдиновның 50 балл. Алкышлар. Әмир Гарипов 40 балл иясе. Ислам Ханнановның мөхтәрәм җәмәгать 30 балл. Һәм инде шуның белән безнең тапшыруыбызның җиңүчесе дә Марат Заһретдинов. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңнарыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән истәлекле диплом белән бүләкләнә безнең җиңүчебез. Рәхмәт сиңа, Марат. Рәхмәт килүең өчен. Җиңүләрең дәвамлы булсын. Һәм инде безнең кунакларыбызның һәрберсенә истәлекле бүләкләр тапшырасыбыз килә. Якташым Дамир Гарифуллинның менә шундый җырлар, шигырьләр, робагыйлар китабын бүләк итәсе килә. Һәрберегезгә дә. Әйе, рәхим итеп алыгыз. Тормышларыгыз гел җыр-моң белән бәйләнеп барсын. Яңадан яңа җырлар өйрәнегез дигән нияттән безгә янәдән килегез, ярыймы? Бездә ошагандыр дигән теләктә. Безгә сезнең белән ошады. Рәхмәт. Рәхмәт булганыгыз өчен. Мөхтәрәм җәмәгать, инде шулай итеп безнең әлеге матур тапшыруыбыз, күркәм тапшыруыбыз азагына якынлашты. Бүген бездә кунакта Саба аграр көллиятендә белем алучы яшьләр булдылар. Киләчәгебез шушындый җыр-моңга гашыйк, туган телебезгә хөрмәт белән караучы яшьләр кулында булса, димәк, безнең киләчәгебез өметле. Иҗади уңышлар сезгә, яшьләр. Ә сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алинә һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп саубуллашабыз. Яратабыз сезне. Исән-имин булыйк. Җырлап яшик, дуслар.